Алтын төсенә күмелгән матур юбилейын, 50 яшь тулу көнен бүген Иске Зеленая авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Абдинов Мөнир Муса улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, якыннары аңа бәйрәм иртәсе оештырырга булдылар. Беренчеләрдән булып, йөрәк түреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен аңа яраткан тормыш иптәше Гүзәл Равил кызы җиткерер. Ярты гасыр элек дөньяга минем ышанычлы кыям, терәгем, жан юлдашым туган булган. Балачактан ук бик тырыш булып үскән егет, бик иртә хезмәт юлын башлый. Гомер юлымда очратып, матур гаилә корыбызга мин гомер буе Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып яшәдем. Татулыкта бер ул һәм бер кыз үстердек. Бүгенге көндә күз карасыдай татлы оныгыбыз Саминушкабызга сөенеп яшибез. Алтыным минем хәзерге вакытта янгын сүндерү бүлегендә авылда хезмәт итә. Авылдашлары да, хезмәттәшләре дә аны бик тырыш, акыллы, тәртипле, үз сүзендә тора белүе, башлаган эшне җиренә җиткерә белүе өчен хөрмәт итәләр. Кадерлем, сине ихлас күңелдән, шатлыклы бәйрәмең белән, туган көнең белән котлыйм. Син җир йөзендә минем иң кадерле кешем. Тормыш сынауларын горур итеп, бүген миңа зур терәк, яхшы киңәшче, йортыбызның зур терәге булып яшисең. Киләчәктә язмыш пар канатыбызны аермасын, озак еллар бәхет шатлыкта гомер итәргә язсын. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә. Бул син гел дә ягымлы, елмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин болай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп. Күзләр тимәсен дип кенә тиргәмим бердә теләп. Телим сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрнең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, балалар да яратабыз үзеңне. Туган көнең котлы булсын, дип тәмамлыйм сүземне. Хөрмәтле Мөнир Мусаевич, алтын юбилейыгыз мөбарәк булсын. Хатыныгызның ярату хисләрен үзе сайлаган матур җир дәвам итәр. Бәхетле булып гомер кичерегез. Bir yılmayıp qaradın nigə? Partayıp min ғашиqmın, ғашиq üzüngə. Ömür ütsə də, şallar tırsə də, üzüngü siyəm, partlık jitsə də. Ömür ütsə də, şallar tırsə də, üzüngü siyəm, partlık jitsə də. Şeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşikşe, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüngü süyem, vartlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırsə də, üzüngü siyəm, partlık jitsə də.
Мөнир Муса улы Абдинов билгеле булганча алтын юбилеен каршылый. Шушы гомер уртасында килгән бәхетле тантанасына аның яраткан балалары да, кызы Иркә, кияве Рамис, оныгы Самина, улы Илдар да сөенәләр. Әтием безнең горурлыгыбыз. Һәркемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәркемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти-әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Безнең дә әтиебез бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Безнең әти-әниебез бик яратып үстерделәр безне. Безнең шатлыгыбызны да, борчуларыбызны да аларга сөйлибез. Алар безне аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әниебез өйдә тынычлык, яратып булсын өчен бик күп көч куялар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәтәләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кадерле әтиебез, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер һәм шиксез шатлыклар телибез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, ылы йөрәкле булып кал. Без сиңа берне генә телибез: саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңелең күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиебезнең туган көне, без янында булырбыз. Табынына кайнар чәйне ясап әткәй куярбыз. Һәр вакытта күңелебез белән без әтиебез янәшәсендә. Газизкаебыз бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сокланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Мөнир Мусаевич, балаларыгыз юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебез
Yazmışыбыз бүләге синәти. Әйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның дөрәге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти, барыбызның дөрәге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Алтын юбилей хөрмәтегезгә, кадерле Мөнир Мусяович, якыннарыгыз, туганнарыгыз да читтә калмыйча үз теләкләрен җиткерергә булдылар. Почтабызда Бекбаевлар, Азгат һәм Зөлфия, Кирюхиннар, Дима, Гөлия һәм Карина, Рашитовлар, Наил, Юлия һәм Рафаил язган хат бар. Аны да олы куаныч белән укып китәм. Туганнарсыз бу дөньяның яме дә тәме дә булмас иде. Туганнарның кадерен белеп яшәргә тикмәгенә эндәми торганнардыр. Чөнки кем соң туганнардан башка синең кайгы шатлыкларыңны бүлешсен? Сине сүзсез кем аңласын тагын ди. Менә инде без дә якыннарыбыз белән бик тату яшәп киләбез. Алар һәр вакыт безнең күңелдә. Еракларда яшәсәләр дә, алар хакында бер минутка да онытмыйбыз. Киресенчә, аларны гел сагынып яшибез. Шушы еллар дәвамында сайлаган һөнәренә тугры булган, хезмәтенә зур җаваплылык белән караган кешеләр артык күп очрамый. Син булдыклы һәм эш сөючән ир-егет. Гаиләңдә булган татулыкта, бердәмлеккә, хатының, балаларың белән бәхетле генә тормыш итүегезгә дә сыкланып һәм шатланып яшибез. Һәм алдагы көннәрегезне дә гел бәхет куанышлар, якты өметләр генә биләп торсыннар иде дигән теләктә калабыз. Өегез бусагасыннан кайгы хәсрәт җилләре бер кайчан да исеп керә алмасын иде. Сөекле кешебез, азмы күпме тулды сиңа, без бит санап тормыйбыз. Ир-атларга еллар сайын усса гомер кушмыйбыз. Алар коньяк сыман бара, ел сайын тик яхшыра, шуңа туганыбыз безнең егеттәй батыр тора. Арабыз ерак булса да, күңелләр якынайта. Сезгә туганнар, йөрәкләр безне бары гел тарта. Кадерләрен бу гомернең белеп кенә яшиек. Уялмыйча, туганнар дип бер-беребезгә дәшиек. Хөрмәтле Мөнир Мусяович, бәйрәм иртәгез күтәренке кәеф белән узсын. Якыннарыгызның да музыкаль бүләген кабул итегез. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең.
бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны